أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram musulmon qardoshlar. Kichkina chaqda men abi va bolardan shunday so'z eshita edim. Kishilardan uyal ishmasam deb. Ya bo'lmasa Alloh taoladan uyalar eding deb. Gil shulay sililar edi. Mana bu uyalu degan so'zni yish qo'llanila edi. So'nggi vaqtda uyat ham uyalu degan tushuncha qizg'anishga qarshi biroz unutilib ketdi. Ул гына да түгел, biz аны начар сыйфат дип уйлый башладык. Әгәр дә сүгенгән кешеләр янында кызарсаң, алар яныннан китеп барсаң, сиңа аракы тәкъдим иткәндә эчмәсәң, я булмаса кызлар кулын сузганда уялып башыңны башка читкә борсаң, синнән көләләр генә хәзер. Ә бит мөхтәрәм кардәшләр, уялу дигән нәрсә бу ислам диненең Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәтнең бер өлеше. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı: "El-imanu bid'un ve sittuna şu'ba." İman oldu 60 ilişten turadı. "Vel haya'u şu'batun minel iman." Hem uyat, şuşu uyalçanlık imanның bir ilişidir. Günlerden bir günne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüp ala bir sahabe ikinci sahabege ugut nasihat berip otura. Sen uyalarga tiyiş, mene uyalmasan şulay bola ol dip әйтеп утырганын күргәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә аңа: "Калдыр аны ди. Әгәр иманы булса, уяты булыр ди. Чөнки уят ул иманнан килә ди." Менә хәзер бер кешенең уяты югалу, ул иман югалу белән бәйле, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки иман китү белән уят чыгып китә безнең җантәнебездән, күңелебездән, җаныбыздан. Соңгы чыга торган әйбер ул уят. Уят киткәннән соң кешене бер нәрсәдә тотмый. Иман чыкканнан соң да әле уят кала бераз. Аннан соң уят киткәч инде кешене бер нәрсәдән туктатмый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әгәр уялмыйсың икән, теләсәң нәрсә эшләди. Иза лам тастахи иф'ал ма ши'та." Һәммәне хәзер әкрен генә яз килә. Кызларыбыз да үзләренең әгәүрә җирләрен ачып җибәрергә мөмкиннәр. Бу да бит мөхтәрәм кардәшләр, уят белән бик тыгыз бәйле. Ярар, син мода дисең. Ярар, кешеләр моны күрсен дисең. Ләкин үзең шушы әйбергә күрсәткәндә күңелеңдә билгеле бер уят хисе, уңайсызлык хисе тумый микән? Я булмаса әти-әниң янында тәмәке чыгарып капкан вакытта синдә шундый уят хисе тумый микән? Хәтта күрергә туры килде, әти-әнисәләре белән чәкештереп хәмер эчеп утыралар. Шунда уят хисе тумый микән? Бу бит минем әтием, әнием, ә мин алар каршында шушындый гынах кылып утырам дип. Менә элекеге вакытларда иман Аллаһы Тәгаләне белү дигән әйбер булмаса да, уят дигән төшенчә бар иде. Ләкин соңгы вакытта шушы уятыбыз безнең инде хәзер чыгып китте. Кызганычка каршы, уят киткәннән соң безне гынахтан бер нәрсә туктатмый, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм киресенчә әле уятны без хәзер түбәнсетеп, бу начар билге, начар сыйфат дип аны күрмәмешкә салышабыз. Хәтта күрше белән элек мәсәлән кычкырышкан вакытта тавышларын күтәрмиләр иде, кешедән уялыйм әле дип, чөнки күрше ишетеп тора бит дип әйтәләр иде. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә бирде булышучы сыйфатларны. Үзебезне кулда тотар өчен, кешеләр белән дөрес мөнәсәбәттә булыр өчен, һәм иң мөһиме үзебезгә туры юл белән яшәр өчен. Һәм шушы сыйфатларның нигезе ул да булса уялчанлык. Бу безгә калган пәйгамбәрләрдән килгән сыйфат. Без шушы уят сыйфатын кулланып, үзебездә иманыбызны ныгытып, Аллаһы Тәгаләдән уялчанлыкны да сорасак иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.